Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябездә кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Рөстәм Асаев. Хәерле көн, Рөстәм. Хәерле көннәр, Гөлназ ханым. Менә күптән инде синең белән очрашып сөйләшкән юк. Ә, сөйләшәсе килә, күрешәсе килә. Ләкин артист кеше һәрвакыт юлда беренчедән. Икенчедән, Аллаһ Тәгаләдән вакытта җитүе кирәк бит әле аның. Менә бүген шундый уңай килеп чыкты, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә безне очраштырды. Әйе. Рөстәм, син Башкортстан егете. Менә синең бала чагыңа әйләнеп кайтсак, син кем булырга теләдең? Җырчы түгелдер, әлбәттә. Әлбәттә, җырчы түгел. Беренчедән, инде мин аны һәрвакыт әйтеп киләм, шофер буласым килгән иде бала чакта. Әтиең шофер мәллә? Әйе, әти шофер иде. Шуңа күрә инде бала чактан машина, техника минем өчен бик якын һәм бик яратып э, әти ремонтларда, ремонт вакытында инде машиналар буладыр янында, шуны утырып уйнап, менә шулай иттереп мәш килгән чаклар иде бала чакта. Ә ничек кереп киттең менә бу сәнгать юлына? Ну, э, шулай ук инде э, сәнгать юлы бит инде ул Әни дә, әти дә җырчылар, җырлыйлар иде. Бездә инде элек ашлар күп буладыр иде. Гармунда, баянда әти уйнап, шулай кунаклар җыелганда җырлыйлар иде. Алар үзләре дә теге э, элек бит э, концертлар бик күп узадыр колхозларда. Әйе. Алар әле җыелышып күрше авылларга да йөреп, шулай район буйлап йөргән чаклар да бар иде. Син дә баралар инде. Юк, без анда бик бала чага идек инде. Шуңа күрә менә шушы җырлар һәрвакыт э, радиодамы ул, телевизордамы ул, э, һәрвакыт машинадамы ул, һәрвакыт э, музыка булды, җырлар булды. Һәм инде менә шушы әкренләп күчкәндер инде. Шуңа күрә гармунга да балачактан тартылдым. Аны әти утыртып, уйна улым димәде, әни дә алай әйтмәде. Үземнең шундый теләгем булды һәм инде Малышка дигән э, аккордеонны алып кайтып, миңа тоттырдылар кулга, мин аны әкренләп үзем өйрәндем. Менә шул. Һәм сәнгать юлына кереп киттең. Менә уйлаганым булды микән, кайчандыр булса Башкортстанда туып үскән Рөстәм Казанга килеп, Казанда иҗат итәр дип. Бер генә дә. Хыялда бар идеме ул, менә хыял идеме ул? Хәтта хыялда да юк иде. Беренче вакытларда Казанны инде без э, Казаннан апалар, абыйлар кайтканны электән беләбез. Безнең авылга кайтып йөргән кунаклар бар иде. Менә Казаннан кайткан әбием сөйлидер. Бик ерак, бик теге барып җитмәс җир кебек тоела иде инде ул. Ә инде э, менә Гөлназ ханым ничәнче еллар булды икән? 2000 башлары булды микән? Бер төш күрдем мин. Зур шундый зур-зур ташлардан шәһәр һәм шундый бик-бик э, өйләр инде шунда, әйме? Һәм бу Казан икән. И шунда мин йөрим. Менә элеккеге чор дип, менә шушы төшем э, чынга ашты дияргә. Рас килде дип, әйе. Менә Аллаһ Тәгалә ничек язган булса, язмыш шулай бит инде, Рөстәм. Менә бүгенге көндә кызын Гөлназ белән бергә сәхнәдә җырлыйсың. Ул синең өчен дәрәҗәме, горурлыкмы, яисә Нинди хис кичерәсең? Гөлназ кызыма килгәндә, ул инде шулай ук бала чагыннан ук э, бер дә мультфильмнар карап үсмәде ул. Ул үсте бары тик җырлар. Элек бит инде видеокассеталар иде. Анда клиплар теге өчәр сәгатьлек, ике сәгать. Менә шушыны көне буе карап утыра иде. Ул бит әле кассетасы уйнап беткәч кирдән әйләндерәдер иде, яңадан кушыладыр. Менә шулай итеп, э, өч яшьме, дүрт яшьме вакытында Э, бер әнисе белән инде э, дуэт җырлыйбыз сәхнәдә. Гөлназ утыра карап тамашачы янында. Йөгереп кенә менде дә, минем микрофонны тартып алды да, бу җырны дәвам итте үзе җырлап. Менә аны беркем дә котыртмады да, аны әле кушсаң эшли дә, эшләмиләр дә әле алар бала-чага. Менә шунда ук мәйдан бу бала Артист була. Артисттыр инде дип күңелгә килгән иде. Синең бер карашың җитә, сагаям, туктап калам. Сөйкемле йөзеңне күрсәм, шатлык утында янам. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны Яшәргә кызым безгә. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә безгә бергә. Синең бер сүзең дә җитә күңелне җылытырга. Яшәргә безгә бергә. Синең бер борчуың җитә, Сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны Яшәргә безгә бергә. Рөстәм, менә синең бит инде беренче гаиләң таркалган. Син моны язмыш дип уйлыйсыңмы, тормыш шулай туры килгәнме? Ник таркалды гаилә? Гөлназ ханым, э, бу дөньяда бер әйбер дә болай гына була алмый. Әйе. Э, э, безнең беренче кавышу ул инде Гөлназ туырга сәбәп булган Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Шуңа күрә ә киләчәге инде аның шулай булган, булырга язган булган. Киләчәктә инде минем икенче иптәшемнән өч бала. Субханалла. Син күп балалы әти бит. Әйе, дүрт бала әти, дүрт балалы әти. Шуңа күрә э, менә шушы әйберләрне уйласаң, э, тормышта без ничек кенә тырышсак та, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булмаса, бер әйбер дә эшләп булмый. Һәм киресенчә. Шуңа күрә инде монда инде э, ул бер миндә генә түгел, ул хәл Әмма теге кем э, нәрсә дип әйтим инде аерылыгыз, кушылыгыз дигән сүз түгел. Э, әмма дә ләкин тормыш шулай. Э, тәкъдирең ничек язылган, шулай була. Әйтәләр бит, синең тәкъдирең туганчы ук язылып куйган була дип. Шуңа күрә аны теге трагедия ясарга ярамый. Трагедия ул, әгәр дә э, бер-береңне ашап, теге ни аерыла алмый, ни кушыла алмый, менә шундый Җафаланып бала яшәгәнче. яфап, баланы яфалап яшәү, ул анысы инде зур трагедия дип әйтер. Ә Күп очракта менә мин беләм инде Гөлназның синең әтиәнең янында кунакта булып, каникулларда, җәй көннәрендә шунда үсте бит инде. Әйе. Менә бер уйлаганда теге бала ике якны да күреп, хөрмәтләп, ул теге ир белән хатынның әлбәттә тормыш килеп чыкмаган икән. Әйе. Ләкин балада Юк, бала бала да шулай. Э, бала ул бөтенләй бала инде ул. Гаилә. Әйе. Ир белән хатын һәм теге әйтәләр бит. Минем әйткән бар Рөстәм сүзеңне беләм. Ир белән хатын алар туган түгел. Әлбәттә. Алар берничек тә туган була алмыйлар. Була алмый. Әйе, менә шулай икән ул дөнья бит. Һәм тора-бара шуңа ышанасың, шуңа инанасың. Әлбәттә. Менә Гөлназ синең копияң дип әйтсәң дә була. Менә ничек шуңа ошарга кирәк, аның кыяфәт, йөз менә нәкъ шундый нык ошаган. Менә Гөлназның иҗатка кереп китүенә син ачуланмадыңмы? Чөнки әнисе дә артист, син дә артист. Бәлки өйдә артистларның күп булуы алай күп кирәк тә түгелдер. Артист булуы әйтәм бит. Мин һәрвакыт әйтеп килдем. Теге э, күп кешеләр бит инде балаларын җитәкләп, Тавышы бармы, таланты бармы, ул баланы интектереп э, шөгыльләндерәләр, биетәләрме аны, җырлаталармы, ниндидер музыка инструментында уйнаталармы, име? Әгәр таланты булмаса, ул укып бетерә. Ярый, әти-әнинең теләге дип, алар инде укып та бетерә. Но аннары соң дәвамы булмый ул нинең. Э, таланты булмаса, теләге булмаса баланың. Ә теләге булган гына түгел, таланты бар икән, һәм шул талантка әзрәк чак кына э, дөрес юл күрсәтсәң, ул инде аны туктатып булмый. Шуңа күрә бу чиракта Гөлназны э, ул инде 6-7 яшендә бик моңлы иттереп халык җырларын башкара да тора. Шуңа күрә моңы бар, аның тембры бар, моны Аллаһ Тәгалә биргән. Мин аны теге үземнең кызым дип мактанып утырмыйм. Э, әмма теге э, дөрес иттереп уйласаң, карасаң, тыңласаң, аны инде менә шул фикергә киләсең. Әйе. Ә, җырчы буларак та, үзең Әйе. теге белгеч буларак та. Әлбәттә. Рөстәм, менә хәзер җырчылар бик күп. Менә һәрберсен кайсын радиодан тыңлаганда чагыштырып та булмый, хәтта аерып та булмый кем икәнен. Ләкин синең тавышны башканыкы белән бутап була торган түгел. Ә, менә син үзеңнең остазың дип кемне саныйсың? Менә теге ел барган саен үзгәрә инде ул. Әмма ләкин остазлар э, ул мин э, һәрбер менә бер генә җырчыны алып, әлбәттә ул Мөслим Магомаев, ул сүз дә юк. Мөслим Магомаевны мин теге э, җырлау, башкару остасы гына түгел, аның тембры гына да түгел, аның харизмасы, аның тормышка карата мөнәсәбәте, үзен ничек тотулары, менә миңа бик тә теге мин аны бөтен э, интервьюларын да, китабын да укыдым заманында. Э, бөтен репертуарлары миндә дисклары да бар э, һәм бөтен ягын теге ничектер бөтен яклап та күңелгә хуш килгән кеше. Менә ул яктан әлбәттә ул остаз дип әйтергә була. Ә болай караганда мин һәрбер э, җырчыларны теге чын үзебезнең Олы буын җырчыларын бигрәк тә олы хөрмәтем. Һәркемнең үзенең Ул шуңа да безнең җырчылар, олы буын җырчылары һәммәсенең тавышын танып була. Әйе, әйе. Кабатламыйлар. Әйе, кабатланмый. Алар э, теге Аллаһ Тәгалә биргән тавышларын үз тавышлары белән чын репертуар, яхшы җырлар белән э, халкыбызны куандырып, пластинкаларга яздырып, мирас итеп калдырган җырчылар, абыйларыбыз, апаларыбыз бик күп. Шуңа күрә инде монда теге берсен әйтеп, э, берсен калдыру дөрес түгел. Шуңа күрә мин бу инде шундый э, киң итеп әйтәм, э, безнең бик күп тыңлардый мирасларын теге җыр калдырган артистларыбыз бик күп. Ә инде шул олы буын артистлар арасында теге бергә сәхнәдә булган шул Ренат ага Ибрагимов. Менә минем инде академ тавыш буларак классик әсәрләр башкаручы Ренат Ибрагимов инде минем теге студент вакытта кассета заманы иде, машинада инде гел Ренат абыйны тыңлап йөри идем. Һәм инде менә ничә еллардан соң аның белән танышып, бер сәхнәләрдә, жюриларда бергә утырып, менә шулай искитмәле менә Ренат Исламовичны якты истәлеге, ул шул кадәрлеге кешелекле, шул кадәрле итагатьле, тәртипле кеше иде. Сәхнәдә инде Үзегез беләсез, тавышы, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә аның менә бүгенгесе көндә дә аның да җырларын хәзер алып җырлыйбыз. Э, мин инде һәрбер җырлаган саен без аңа дога булып барсын. Әйе. Әйе, менә аның тормышка карата ул шулай ук намазда иде. Менә анысы белән дә э, теге ураза вакытларында да туры килгән булды. Менә Шуңа күрә менә алар барысы да безгә шундый үзләренең чын мәгънәсендә нинди чын артист буласын күрсәтеп, пример итеп э, сәхнәдә дә, тормышта да менә шушындый артистлардан Остаз. остазыбыз дип әйтергә рәхәтләнеп әйтәм. Рөстәм, менә синең бит инде улың берсе Мөслим, Мөслим, бу әйе. Мөслим Магомаев хөрмәтенә Әлбәттә, кушылгандыр. Ә әйе. калганнарының исеме ничек? Ә, Мөслимнән соң Әминә кызым бар. Әминәдән соң Хабил улы менә өч яшьлек. Менә, ә, менә Әйе, субханалла. әйе. Син э, исән сау үссеннәр, сан Әх, амин, сәламәт амин. булсыннар, иманда булсыннар, тәүфикле булсыннар. Безнең Менә теләк шул гына. Амин, Гөлназ ханым. Менә Мөслим Магомаев дигәннән, мин инде күп еллар Мөслим аганың зиратына барасы килгән иде, каберенә барып, рәхмәтләр әйтеп, белгән догаларын укып кайтасы килгән иде. Быел, әлхәмдүлилләһ, менә май аенда, май азагында барып, шушы каберенә барып, күреп, рәхмәтләрне әйтеп, баш иеп, догалар укып кайтырга насыйп булды. Аллага шөкер. Баку шәһәренә. Теләк кабул булган, Әйе, хыял менә тормышка ашкан. Шуңа күрә менә Мөслим аганың да бик күп җырларын җырлыйбыз. Шуңа күрә менә алар инде безнең чын мәгънәсендә остазларыбыз. Ә менә бу кечкенәләрендә бармы шундый җырга моңа Бар. тартылу? Э, Мөслим улым да бик матур җырлый, э, Әминә кызым да бик матур җырлый. Инде хәтта Кечкенәсе дә кечкенә Хабил дә э, җырларга маташа. Тавыш, әлхәмдүлилләһ. Шулай, ярар, шулай булсын. Алла бирсә, аларны да сәхнәдә күрергә язсын. Амин. Рөстәм, менә бит инде ул өйдә җырлый белсәң, белмәгән кешенең дә теге шыңшып җырлыйсы килә. Эчтән генә, ниндидер эшләгәндә үзе генә булганда. Менә синдә буламы шундый халәт? Мәсәлән, өйдә үзең генә нәрсәдер эшлисең син, сиңа комачауламыйлар. Теге күңелдән генә көйләп йөргән җырлар буламы? Була инде ул. Күбрәк, күбрәк инде э, яңа җырлар ятлап йөрү. Ага. Э, Менә ул әйбер бар. Ә хәзер инде ничектер Элек бик, менә инде бер 5 ел элек булды дип әйтик, бик күп җырлыйдыр идем инде мин. Өйдә э, полный ход. Шуннан соң инде күршеләр дә, э, аннары соң Әле синең бит уйлап тавыш, алдым да, мондый гына тавыш түгел. Әйе, әйе, шуңа кеше э, уйлыйдыр инде дип күршеләрдән әзрәк сорашам, юк, юк, дип без рәхәтләнеп тыңлыйбыз диләр. Шуннан соң инде ярый, мин әйтәм, җырлап, шул теге Хәзер Мөслим улымда тавыш калынайды, ул җырлаша. Ничә яшь хәзер Мөслимгә? 15 яшь Ә, ярым. Субханалла, хәзер Әйе. үскән инде. Улым, мин әйтәм, җырлама әле, мин җырлый дип әйтерләрме дип. Шулай шаярышабыз инде. Рөстәм менә яратып җырлый торган җырыңны бер генә бүлеген җырлап кит әле, бер генә куплетын. Хәзер менә күңелеңә нинди җыр килә шуны. Ну, Бер нәрсә уйламыйча. Менә ничек кенә булмасын, Рим ага Хасановның җырлары, Нур абый Даутов җырлары, менә алар гел аларның җырлары җырлана. Э, шуңа күрә теге аерым бүтән артист э, композиторларны дип әйтмим, алар да барысын да хөрмәт итәм. Күп э, җырчы, җыр язучылар. Әмма менә Рим абыйның инде якташ буларак, ул бит инде безнең Благовар районы, менә инде Алла бирса, октябрь аенда конкурсы була. Шунда кайтарсы иде. Шул әлеге э, гомер агышлары дигән җыр инде менә. Анысын инде рәхәтләнеп, э, Һәрвакыт җырлыйм, кайда гына интервью алсалар да. Ну, ярый. Бүген кыр казлары җырлыйк әле, Нур абыйны. Шулай булсын. Кыр казлары җырлап, кыр казлары елап, Каңгылдашып оча көз җиткәч. Кыр казлары җырлап, кыр казлары елап, Каңгылдашып оча көз җиткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, Кыр казлары кебек син киткәч, йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Ой, рәхмәт, Рөстәм, менә шундый рәхәт тыңларга, җырлар да классик әйләнгән җырлар бит инде, бит. Тавышың да искиткеч. Тәмле җырлар, тәмле, моны җырлансаң җырлыйсы килә торган җырлар. Моны җырлыйсы килеп, тыңлыйсы килеп тора торган җырлар. Шуңа күрә теге 20 яңа җыр өйрәнгәнче, менә шушы җырлар җырланып килә икән, бу җырлар бер вакытта кешене битараф калдырмый. Әлбәттә. Һәрбер күзәнәкләрне кытыклый торган җырлар. Керә, күңелләргә узып керә торган җырлар. Мин сезнең менә күптән түгел генә Рәшит Ваһаповның фондының 20 еллык тантанасында сез Гөлназ белән Кышкы романсын җырладыгыз. Акты ташып, акты ярсып кар сулары. Шулдыр инде язның шашып ярсулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Акты елар икәү бергә салган эзләр. Син гомер агышларың, син минем Сагышларым, син минем шатлык илем, югалту табышларым, син минем сагышларым. Язлар килә, язлар китә, сулар ага. Айлар ага, көннәр ага, сулар ага. Айларның да, елларның да, суларның да агышыннан эзләр кала, эзләр кала. Син гомер агышларың, син минем сагышларым, син минем шатлык илем, югалту табышларым, син минем сагышларым. Һәм шуны яздырып, үземнең контакттагы битемә куйган идем. Ай, безнең Рөстәм бит бу, Благовар җегете бит бу дип мәш килде Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез. Менә якташлар горурланалар. Менә шундый горурланырлык булып яшәү әле бит ул ярамый, тегене нитсән дә нидерсең кебек, дәрәҗә төшер кебек, моны итсән дә дәрәҗә төшер кебек. Шуңа күрә менә һәрвакыт якташлар горурланырлык булып яшәргә язсын, Рөстәм. Мин чыннан да үземнең якташларыма килгәндә дә һәрвакыт Башкортстанга кайтканда да кайтам дип кайтасың, Казанга килгәндә кайтам дип кайтасың. Менә ул э, зур горурлык, э, зур э, ответственность дим русча әйткәндә. Җаваплылык. Җаваплылык бик көчле. Һәм дә сиңа карата ихтирам бар икән, икеләтә кайтарасы килә менә шушы әйберне, әйме? Һәм э, һәрвакыт дулкынлану, һәрвакыт ярату, теге хөрмәт итү дигән әйбер. Мин инде авыл өчен дә бик янып яшим, э, авылда. Еш кайтасыңмы? Еш кайтып булмый шул безнең эш белән инде үзегез беләсез. Әйе. Э, планнар менә иртә белән уянасың, планнар үзгәреп тора. Әйе. Әмма ләкин инде менә әни хәзер бер үзе э, нинди генә энә очы хәтле генә бер сәбәп булса да кайтырга тырышам инде. Кайтып шунда тиз арада Уфада монда чыгышлар кайда гына булса да, э, төнлә булса да йокламыйча кайтам. Кереп, әнинең хәлен белеп, әни янында булып, шул э, шуңардан да зур бәхет. Әниеңгә ничә яшь хәзер? Әнигә Алла бирса инде менә сентябрьнең 25-е 69 яшь тула. Әле сөбханалла, әле яшь әни. Яшь әле. Әтиең генә иртә китеп барды, шулай бит? Шулай, әти, әти менә бик күп кешеләр халәк булды бит менә шушы ковид дигән әйбердән. Әтиебезне дә урап узмады. Кызганыч. Шулай ук тәкъдир, шулай ук Шулай язылган. Әйе, язылган, шуңа күрә инде хәзер догада инде. Рөстәм, сез ничә бала? Без икәү. Икенчегез? Апа минем, бертуган апам Ләйсән. Ул да җырлыймы? Ул инде җырлый дип җырламый инде ул, күбрәк бии, биюне ярата иде ул балачактан. Бүгенге көндә укытучы булып эшли инде, күп хәзер инде Ничәмә еллар укытучы булып, э, татар гимназиясендә укыта Уфада. Уфада. Уфа шәһәрендә. Ул якынрак инде әнигә. Ул якын. Ярый апа бар, кайтып йөри, әнигә менә шулай һәрвакыт э, тыгыз элемтәдә без инде, ничек дип әйтим. Әй, Аллага шөкер. Апа иртән шалтырата әнигә, мин кич шалтыратып хәлне белешәбез инде көндә. Әй, әле ярый телефоннар бар хәзер, Аллага шөкер. Хәзер телефон заманы. Рөстәм, менә син башка юл сайлар идеңме, әгәр дә иҗатны сайламаган булсаң? Кем булган булыр идең? Шофер түгел инде, водитель. Э, шофер, менә шофер дигәннән, э, комбайнда эшләгән вакытта төнлеге өчләр, дүртләргә кадәр урадыр идек. Әни минем э, завсклад булып эшләде инде колхозда. Ә, безнең парк дип әйтәбез инде, теге комбайннар, тракторларны паргыннан безнең өстән шулай төшәсең. Әни моннан. И төнге шул бер юлда очрашабыз әнкәй белән. Әни килә, син кайтасың. Әйе, бергә кайтабыз. Эй, улым, мин әйтәм, шофер булыр идем, дип, теге, һаман шофер башта. Улым, ди, син ди, болай да шофер булырсың, ди. Укырга кирәк, дип, менә әнинең әйткән сүзе. Менә бүгенгесе көндә дә Аллага шөкер, син болай да шофер булырсың дигәне инде дөрестән дә көндә рульдәбез, көндә юлдабыз дип әйтәсе килә. Менә шуңа күрә э, әнкәйгә дә инде әнкәй гә килгәндә дә бала чактан инде ул һәрвакыт теге әнкәй малае булдым инде, дөресен әйткәндә. Әткәй э, күп вакыт бит инде председатель водителе буларак э, ул кайтып та кермидер. Кайтканда да йоклыйдыр егез ди, киткәндә дә йоклыйдыр егез ди. Теге ул бик э, Уфага барса инде әтине көтеп алабыз инде. Төнне 11 тәмле әйберне обязательно торт белән колбаса инде ул. Ләкин тәрбия шулай булган бит инде, Рөстәм, ул вакытта әти авторитет. Әлбәттә. Шулай бит. Әтиегез дисәләр инде без инде карават астына кереп китәдер. Әйе, әти авторитет. Шулай. Менә бүгенге көндә шундый тәрбия җитми кебек тоелмыймы сиңа? Хәзерге бала-чагалар әти-әнидән бик куркып бармыйлар дип уйлыйм. Әйе. Алар хәзер ничектер э, теге тәрбия күбрәк телефон, телефон, телевизор, интернет, интернет аша. Бөтен әйбер доступный дип әйтик. Безнең заманда бит андый әйбер юк иде. Әйе. Әтиеңә әйтәбез дип кенә, менә әби дә әтиең Ул сүз инде әтиеңә әйтү дигән сүз, ул бөтен нәрсәне бөтен нәрсәне нитә тигезли юкка чыгара. Шуңа күрә без инде апа белән бик э, әткәйдән нишләп әткәй менә дөресен генә әйткәндә бармак белән дә бер чирткәне булмады. Әткәй менә мәрхүм э, бер вакытта да тиргәр ди, менә шундый теге кайвакыт пычкысын сындырган вакыт теге бусын шундый э, бала чакта бит инде велосипед төзәткәндә очкычлар тегесен сындырабыз бусын шул вакытта да әткәй бер вакытта тиргәгәне булмады ничектер менә үзе усал иде дә үзе э, ничектер э, миңа карата инде бөтенләй ни булмады Менә бер сүз китмәле. Менә әле хәзер хәзерге көнне дә уйлап утырам шул әйберләрне. Әйтәм, мин булсам инде колагым борыр идем. Әгәр дә минем әйберне ватсалар, әткәй. Әткәй андый түгел. Юк, андый булмады. Әнкәйгә килгәндә, әнкәй дә безнең гел менә укып чыкканчы, теге 90 елларда бит инде сүн вакытта акча юк, колхозда бик авыр вакытлар иде. Э, киенәсе килә. Әйе, җегет. Җегет. Э, әни инде ничек тә булса, теге тегермәндә оннар тартып булса, менә оннар сатып, акча эшләп, менә шулай иттереп, улым дип, э, Киен ни достойно ким булмады ким булмады бит. Мин инде акчаны җыядыр инде теге тәмәке тартмадым, тегесен нитмәдем. Акчаны җыя-җыя шулай әйберләр аладыр инде. Менә шулай. Рөстәм, син бит биш вакыт намазда хәзер. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу юлга нәрсә этәрде дип әйтим микән? Ул бала чактан килгән тәрбияме? Ничек шулай булды? Бала чагыннан инде әби намазда булды. Әлхәмдүлилләһ, бабаем инде 5 яшь вакытында мин э, миңа 5 яшь иде, э, бабай мәрхүм булды. Шуңа күрә бабайны бик томан гына хәтерлим. Әби инде менә намазда теге аяклары авыртса да утырып укыйдыр инде менә шушы күз алдымда. Һәрвакыт бисмилла белән, э, һәрвакыт шушы догаларын әйтеп, өйрәтеп, шундый э, күреп үстек. Э, аннары соң инде әти, менә пенсиягә чыккач, әти э, кулга алып динне кулга алды дип дөрес түгел инде. Әмма ләкин ныклап ныклап укый башлады, мәчетләр, Коръән ашларына йөреп шулай мәзин булып, азаннар әйтеп мәчетебездә, әлхәмдүлилләһ. Әти дә менә һәрвакыт кайткан вакытта теге җомага туры килсә дә, улым, әйдә, Мәчеткә әкрен генә шулай ди генә. Барган вакытларда бар, барсаң инде бик куанадыр. Шуннан кайта менә теге хәзрәт әйтте, эх, Рөстәм намазга басса иде дип, эх, ниләр нисә дип. Менә шулай әкренләп килде, килде, килде. Һәм инде әти 2021-дә бит ноябрь ае иде бу. Без как раз теге пандемия вакыты бит тагын бер атнага ябып тордылар. Шул вакытта кайтырга туры килде. Әти чирләп киткәч, мин мәчеткә чыктым инде. Чыгабыз дип сөйләшәбез инде. Шунда инде беренче тапкыр азан әйттем. Шәп әйтәсеңдер син азанны. Болай, ничек дип әйтим, шәп әйтәсе килә, конечно, әлбәттә. Алла бирсә, өйрәнәсе килә. Теге аның бит инде, мин инде үзебезчә, менә татарча, үзебезнең татар азаны. Татар азаны әйтәсе килә. Ул инде теге полу ни э, гарәпчә дә, ниләр дә аларның да матур сүз дә юк. Ну, без үзебезгә якынрак булсын дип инде шулай өйрәндем. Аны бит өйрәнеп азан тоже теге нотага карап өйрәнеп утырасы түгел. Күңел ничек э, менә үзеннән үзе үзенең юлын таба дип әйтәсе килә. Шулай, шулай. Менә шул азанны әйтеп кайттым. Әтиемә әйтәм, бүген сиңа икеле куймадылар. Бүген синең урынга әйттем азан дип, шулай шаярып, яра улым, яра дип шатланып нитеп. Э, шулай, шуннан соң инде э, намазга килү менә шушы әкренләп җыелып килгәндер инде. Быел инде ураза вакытында да Әле анда ул намазда түгел идем. Әмма безнең эштә бит инде, ой, вакыт булмас, тегеләй булмас дип бит инде сәбәп табабыз. Сәбәп табып басмас өчен. Әйе, басмас өчен шайтан күп котыртып тора. Котыртып тора. Әйе, шулай дөрес әйтәсең. Тегендә, бунда дуслар барыбер бит инде ничек булмасын иҗади юллар дигәндәй төрлечә була. Менә шушы әйберләрне барыбер ураза вакытында да Рамазан аенда сорадым. Әйтәм, Аллаһ Тәгаләкәем ярдәмең бир инде шул ураза нигә намазга басырга дип. Әлхәмдүлилләһ, менә быел апрель аенда дустым Илһам Валиев басты бит үткән ел. Э, шул э, Вагапов концерты белән бардык э, Мәскәүгә. Сокланып карап торам инде, матур иттереп укып намазлар укыйм. Мин әйтәм, ничек ятладың, ничек ни? Шуннан соң Илһам дустым, аның инде шулай ук улы Мәскәүдә укыган егет 17 яшьлек кенә Ул да укый. Намазга укып, ул бит инде кайтып, менә шулай иттереп, э, теге цепочка, цепочка бер-беребезне э, сокландырып, э, менә шулай әлхәмдүлилләһ миңа да менә шуны күргәч инде Илһамның матур иттереп укуларын бөтенләй Күңел генә бирә кирәк, әйбәт. Әйе, кал, менә күңел, ихласлык кирәк һәм дә сорау кирәк, дөрес иттереп. Әкренләп, башта инде тегеләй ялгышасың, болай ялгышасың, теге плакатлар куеп укып, шулай ятлап, э, менә әлхәмдүлилләһ. Ул намаз укуның аны сез беләсез, Гөлназ ханым, нәрсә икәнен, күңелгә рәхәт, җанга рәхәт. Э, һәм өч көнлек дөнья дип. Әйе. Һәм бу тормышның э, теге кунакка килгән тормышта да э, дөнья байлыгына кызыгып кына түгел, ул анысы кирәк, җитәр ди генә яшәргә кирәк, җитәр ди. Ә бит әле ул башы гына адәм баласының дөньяда. Әйе, без монда Без бит монда Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан намаз укырга җибәрелгән. Әйе. Үзебезне догалар укып, шулай ук әтигә, мәрхүм әби-бабаларыма, Әлхәмдүлилләһ, көндә аларга укып торам. Әйе. Алар минем төшләремә керә, һәрвакыт керәләр, сөйләшәм мин, син дә мин йөрим алар белән. Менә шундый искитмәле ул әйбер. Әйе. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә барысына да, менә мөселман, мин мөселман дип йөргән кешеләргә барысына да намазга басырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә вакытында бирә, мөмкинчелеген дә бирә. Кая гына бармыйм, юллар, аэропортмы ул, машина белән туктап укыйм, басумы ул, тау башымы ул, кайда гына укырга туры килми. Әлхәмдүлилләһ, үзенең күңелеңә рәхәтлек алып әй бит. Байкал Күлендә бардык. Шуның тау башына мендек, шунда укыдым әле утырып. Менә өйлә намазына туры килде. Менә Аллага шөкер. Аэропортта да була. Кайда гына булмасын була. Теләк кенә кирәк, мөмкинлек бар. Әйе. Хәзер инде э, чыгып киткәч, менә юлыңны, маршрутыңны беләсең. Ага, бу вакытта мин шунда булам, мин шунда туктап укырга тиеш. Әйе. Или мәчет анда менә Башкириягә кайтканда Абдрахман дигән авыл бар. Әлмәт районында. Әлмәт районында. Искитмәле моны мәчет. Мосафирлар өчен аерым бер бүлмәсе бар. Менә шул э, укып чыгасың. Әлхәмдүлилләһ, зур рәхмәтләремне әйтәсем килә менә шушы мәчетне төзегән кешеләргә. Шундый уңайлы, керәсең, укыйсың һәм яңадан э, көч алып, Әйе, юлга рәхәтләнеп дәвам итәсең юлыңны. Менә шушы. Шуңа күрә э, Вакытларыгызны уздырмагыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә мөмкинчелек. Теге пенсиягә чыккач, яралыгыга укырбыз әле дигән сүз ул бөтенләй дөрес әйбер түгел. Аны яшь чакта, аяклар йөргәндә, тезләр бөгелгәндә, баш зиһен булганда өйрәнеп укып калу кирәк. Аннан соң инде ул автомат Үзе кулай инде ул аннан соң, әйе. Теләк тәһарәт аласың да укыйсың. Әйе, шуңа күрә менә мин әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Рөстәм, менә Син репертуарыңа, синең репертуарың классик репертуар. Син хәзерге заманча җырларны бик еш алмыйсың. Бик, бик килешми. Бик килеш, сиңа килешми дә кебек ул, бит. Шулай шул. И син сәхнәгә чыкканда да син һәрвакыт теге шырдый-бырдый, ялтыравыклы әйбер түгел, син классик кыяфәттә чыгасың, классик җыр җырлыйсың, ә халык ничек итеп кабул итә? Гөлназ ханым, э, хәзер инде Теге 50-гә җитеп киләбез. Э, хәзер ялтыр-ялтырына теге яшь вакытта такмаганны. Бик сирәк, бик сирәк теге. Э, мин менә күлмәк белән генә күлмәк белән сәхнәгә чыкканны хәтерләмим дә. Мин мин юк инде, миңа килешми дә, яратмыйм да мин аны. Әйе. Егет кеше костюмда булырга тиеш. Костюм ул бер кешене дә бозганы юк әле. Әйе. Менә мин костюмда инде шул э, укыган вакытларымнан ук костюм киеп йөрдем. Менә студент вакытта миннән көләләр иде инде. Кемдер свитер нидә йөри иде, мин инде гел костюмда. Мин костюм ярата идем. Мине даже э, Уфа кызлары да теге бергә укыганнар авыл малае икәнне белмиләр иде дә. Костюмнан була. Деревенский дип җибәрәләр мин. Да, нет, не скажете. Теге плащлар киеп озын шундый галстукта гел шулай йөрергә тырыштым мин. Э, миңа алай уңайлы, рәхәт. Классик. Үземне мин э, үземнең тәрлекәдә хис итәсең. Хис итәм, әйе. Рөстәм, менә Иң күңелеңгә хуш килгән җыр Рөстәм Асаев дип сине таныткан җыр дип кайсы җырны саныйсың? Ну, эстрадага гармун моңы дигән җыр белән э, килеп кердем инде. Э, бу шулай ук Айнур Фатыйхов мәрхүм инде менә. Урыны җәннәттә булсын. Урыны җәннәттә булсын. Ул аның белән бик тыгыз элемтәдә, дус идек. Бик, э, Әйбәт баянист иде инде, ой, бик аранжиров, әйе. Музыкант, музыкант иде. Аллаһы Тәгаләдән бирелгән аның таланты иде. Әйе. Аның белән тиз арада э, Уфада Шәрык радиосы татар-башкорт эстрадасын бергә җыеп, атналар буе концертлар бирәләр иде. Мин дә опера театрында эшләгәндә, миңа да шундый чакыру булды. Э, менә ун көннән монда күпме ни э, шуңа сезне чакырырга иде диләр ә җыр юк мин операда эшләп йөрим э, тиз генә айнур белән абыйсы белән илшат фатыйхов көенә шулай тиз генә ике җыр эшләп берсе илдар юзиев сүзләренә ак болыт дип атала ак болытны юлдаш итәр идем менә шул ике җыр белән мин чыктым сәхнәгә эстрадага эстрадага әйе шуннан соң клип төшердек ул җырга Э, монда Казанга килгәч, Җиде йолдыз дигән проект бар иде бит ТНВда. Менә шунда инде беренче урын алды ул клип. Менә шулай итеп әкрен генә э, кереп киттем. Һәм Киек казлар китә дигән җырны бик яратадыр инде Рөстәм Яхин иҗат иткән. Менә шул җырлар әкренләп мине э, операдан прическаны әзерәк үзгәртеп, әйе, үзгәртеп. Шуңа күрә мин үземне ничек дип әйтим, теге популяр бөтен җирдә таныйлар, Яратабыз диләр инде, теге ә болай Айлар буе көндә-көндә концертлар биреп, теге тамашачы миңа күп килә торган андый артист түгелмен инде. Мин менә шундый Син классик, менә сине затлы, зыялы тамашачы карый торган җырчы син. Мин синең әле беренче тапкыр Казан милли мәдәният үзәгенә эшкә урнашканчы Ринат Зинурович Закиров янына Роберт Миңнуллин белән килгәнеңне хәтерлим. Әйе, әйе. Менә шул конгресс бинасында иде улай бит. Шулай. Сез килеп кердегез Роберт Миңнуллин белән. Әйе. Роберт абый якташларын бик яратадыр, хөрмәт итәдер бит ул. Мин Гөлназ ханым 2005 елмы, 6 ел. Ә 2006 елның март апрель ае микән, март идеме? Ну, җылы иде инде уже. Апрель булгандыр ул. Ике Гай Исламович белән э, Касыйм абый, алар инде Касыйм абыйга килгәндә, ул э, бик профессор кеше, икесе профессорлар инде. Э, шул керәшен җырлар ниләренә китаплар чыгарып шундый бик мөкиббән китеп шушы аларны алып килдем инде Казанга үз эшләре белән мин инде водитель буларак э, алып килдем дә Казанның теге меңьеллыктан соң Монда чисталы. Кая гына керсәң дә татарча матур итеп апалар сөйләшәләр. Чәй йортларына керәбез, нигә кибетләргә керәсең. Шундый күңелемә инде менә хуш килде. Яхшы костюмны алып кигән кебек булдым инде. Шундый күңелгә шат, рәхәт, уютно булды күңелгә. Эх, мен әйтәм, бу Казанда яшәсәм иде. Эх, дигән, абзыйлар, әйдә, Рөстәм. Кил. Да, монда кал. Ха ничек? Ничек шулай итеп Роберт абый белән күрешеп, Роберт абыйга киңәшләр биреп, Роберт абый әйтеп шулай шулай ни. Әйдә нигә барыйк? Менә шулай итеп Ренат Зиннурович белән күрештереп, Ренат Зиннурович аннан оркестр белән мине тыңлап карады да. Менә шундый шундый шартлар. Әгәр дә инде Ризасың икән, без сине көтәбез. Ну, сиңа кыен булмасмы соң, ди, опера театрыннан, ди, монда безгә филармониягә килергә, ди, эшкә, ди, бит, ди, ни, ди. Чагыштырып карасаң. Чагыштырып карасаң, ди. Мәтәм Ренат Зиннурович килер идем, әгәр дә ни булса, шулай-шулай. Көтәбез, кил. Шуннан кайтып киттем. Казаннан чыгып китәсе килми, уже мин күңел белән монда. Әйе. Э, шуннан соң тегендә укытучым да бит инде Рөстәм ди, менә Казанда Э, Борисенко Юрий Владимирович дигән укытучы бар. Анарда аспирантурада укысаң яхшы булыр иде дип теге дәвам иттерәсе килгән иде инде ул. Бас тавыш как раз сиңа дип. Э, бу да бит икеләтә миңа монда хәзер эш тә бар, Әйе. Э, укырга да мөмкинчелек бар. Хәзер кайттым опера театрына, шулай шулай әйтәм, мин Җибәрмиләр. Әле без Португалиядән генә кайткан идек гастрольдән, Регалетто операсы белән. Директор юк, что молодой кадр, хәзер мине министерствода, что скажут? Мен әйтәм, пожалуйста, мне учиться надо, мен әйтәм, шулай шулай дип. Хәзер, ну, бер э, айдан, э, беренче июньдә э, не, Таиландка Волшебный флейта дигән опера белән барасыбыз бар. Ә, аңгыша әле шулай дидем дә, ну ди, 20 көн ди, ни? Отработка. Отработка. Ярый әйтәм, ярый. 20 көн отработка эшләгәч, шуннан тагын кердем директорга. Әйтәм, здравствуйте, Андрей Геннадьевич. Әйтәм, шулай, шулай. А, за заявлением, да. Мә ди. Алдым, подпись куймаган. Әйтәм, ә подпись юк бит. Все-таки решил, да? Җибәрәсе килми. Аның өчен министерствога да чакырдылар. Ник китәсең, ник алай, ник болай, ник Казанга? Әйе. Шундый сораулар булды инде. Әйтәм, укырга барам. Ә ник увольняться итеп китәсең театрдан? Ну, әйтәм, шулай инде, ни, шарты шулай дип. Шулай иттереп менә тормышым шулай э, Казанга күчеп китү сәбәбе дә шулай. Үкенмим, бер көн дә үкенмәдем. Э, бары тик театр сагындыра. Опера. Ну, хәзер анда да инде менә э, күп артистларыбыз мәрхүм булып китте, дус абзый абыйлар. Но э, опера театры, опера театры, аны инде чагыштырасы түгел. Ә монда э, опера театры белән саубуллашып китсәм дә, укырга кердем консерваториягә шул ук елны, аспирантурага. Һәм монда да опералар җырлап, яңадан студент вакытка кайттым. Э, шулай итеп яңадан укып, рәхәтләнеп, филармониядә дә эшкә кердем, Аллага шөкер, э, эшем дә бар. Э, гаиләм дә бар. Юк, гаилә юк әле анда. Гаилә юк. Вольный казак идем. Шулай итеп, яшәргә дә урын бирде Ринат Зиннурович, рәхмәтләр яусын аңа. Һәм дә уку да бара, эш тә бар, күңелле, рәхәт. Менә шулай иттереп, Казанда. кайнап, бүгенге көнгә кадәр, әлхәмдүлилләһ. Аннары соң инде 2 елдан соң гаилә корып, үземнең менә Айгөлемне табып, өйләнешеп, менә гаилә корып, ул инде бөтенләй шундый Кол Шәрифтә никах укытып, никахлар укытып, әйе. Әлхәмдүлилләһ. Хатының кайсы яктан, Рөстәм? Үземнең якташ. Ә, шулаймыни? Әйе, үзебезнең районнан. Ул да бит оркестрда. Юк, юк, юк. Эшләмиме оркестрда? Юк, оркестрда түгел. Ул минем оркестрда эшли. Рөстәм, мин сиңа чын күңелдән уңышлар телим. Рәхмәт сезгә, Гөлназ ханым. Менә халык синең иҗатыңны ярата. Ә, менә җитәкчелек синең иҗатыңа бәя бирә. Син менә Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты. Инде син халык артисты дигән исемгә лаек булгансың икән, бу инде артист өчен иң зур дәрәҗә. Менә ул, ул исемне, менә шул исем дә, шул консерваториядә, уку да, белем дә, ул менә барысы да э, тота инде шул рамкада. Рамкада тота. Әйе, шуңа күрә мин Беренчедән сезгә зур рәхмәт, Гөлназ ханым, сезнең белән шактый күп еллар элек э, шундый ук интервьюбыз булган иде. Мин зур рәхмәтлемен Татар конгрессына. Бик күп җирләрдә йөрттегез, э, бик күп э, үзебезнең милләттәшләребез белән очраштык. Ул Татар конгрессы булса да, баргач бит татар-башкорт ние оешмасы. Кая гына барсаң да шул. Менә ул бар ничек кенә булмасын, татар-башкорт ул бер туган дип әйтик. Менә шушы чит төбәкләрдәме, чит илләрдәме, кайда гына булса да без үзебезне э, элек инде атказанган артист дип э, теге Урта Азияләргә барсаң да атказанган алар көтә инде. Шундый без сезне олы бер шундый артист килә дип уйлыйдыр. Ә сез шундый яшь икән дип. Менә шулай итеп, менә шушы конгресс эшләре белән дә ул э, бик күп Э, хезмәт менә бу халык артисты исеме алу да менә сезнең бөтен дөнья татар конгрессына зур рәхмәтлемен мәдәният министрлыгына зур рәхмәтлемен менә үзебезнең казан шәһәр филармониясенә зур рәхмәтлемен алар менә бөтен әйбер ул шулай йөреп кайларда күп җирләрдә тамашачыларыбызны э, шатландырып, э, җырларыбыз белән биетеп, сабан туйлармы ул, ниндидер теге э, безнең җәмгыятькә 20 ел монда, 25 ел, 30 елмы, шундый юбилейларына барып котлап, менә шушы зур күңелемне баетып, рәхәт шундый ничек дип әйтим, горурланып һәм искә алырдай рәхмәтле сүзләрем бик күп сезгә. Менә шуңа күрә татар халкына, башкорт халкына ул барысы да үз итә. Э, урыс халкы да үз итә. Мин урыс җырларын да бик э. урыс җырларын да бик э, яратып башкарам. Шуңа күрә менә Аллаһның рәхмәте яусын. Исәнлек бар тиенте, дөньялар тыныч булып, шулай концертларыбызда очрашырга насыйп булсын. Амин. Мин сезгә Шулай ук телим исәнлек, саулык. Һәрвакыт шулай матур булып. Рәхмәт. Сез һәрвакыт шундый э, мине мактыйсыз да, менә үзегез дә шундый артистлардан да яхшырак матур киемнәр белән теге э, русча со вкусом, татарча тәм белән дип атала микән? Ничек переводы, ничек була икән аның? Зәвык. Зәвык, зәвыклы киенүләрегез һәм дә э, менә кайдан гына татарлар килмәсен, Менә шундый ханыбыз Бөтендөнья татар конгрессында эшли дигән, менә сез шулай ук э, татар хатын-кызының көзгесе. Рәхмәт, Рөстәм. Шулай аралашып торырга язсын. Мин сиңа яңа җырлар дип әйтәсем килми, ләкин менә булган классик җырлар синең репертуарыңны тагын да баетсын. Рәхмәт сезгә. Тамашачы концертыңа яратып килсен һәм уңышлар телим. Амин, амин. Гаилән имин булсын, балаларың исән сау булсын. Һәм теге күз өстендәге кош кебек һәр вакытта да елмаеп, балкып яшәргә язсын. Уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлназ ханым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Амин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Безнең бүген тапшыруыбызда Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.